матурлыкны соклый белмиләр. Нигә шулай эшләләрдер белмим. Хулиганнардыр. Билгесез кешеләр Түбән Каманың уял итү урыннарына зыян салалар. Сәхнә шакыра. Бездә ана театр булса, мин бик тә йөрердем. Түбән Камада театр түгәрәге эшли башлаячак. 100 еллык мәчет тайгадагы бер авылда әлеге датаны зурлап үткәргәннәр. НТР каналында яңалыклар программасы студияда Рөстәм Асадуллин. Хәерле кич. Ватык эскәмие уен мәйданчыгында җимерек атынгычлар. Әле күптән генә түгел, күз явын алырлык Түбән Каманың ял итү урыннары вахшиләр кулыннан зыян күрә. Әлеге гамәлләреннән видеокамералар да туктата алмый. Алар бигрәк тә төнлә азыналар. Гаилә паркында иң зур бүләк әлбәттә балалар өчен уен мәйданчыгы иде. Әмма биредә соңгы вакытта олылар да күңел ача дип уйларга нигез бар. Бу урында әле күптән түгел генә тирбәлә торган ат урнашкан. Хәзерге вакытта аның урында тимер үзеге генә. Якындагы атынгычның исә башы юк. Аларны сабыйлар атланып аткан дип әйтү кыен. Якында гына җимерек күпер һәм үрмәләп менү тренажеры. Уен комплексын бу хәлгә китерү өчен шактый көч кирәк. Паркның башка урыннары да зыян күргәннәр. Мисал өчен, вандаллар урам китапханәсе янындагы ныклап ясалган скамияны да җимерә алганнар. Бүгін күнгі шахар паркында, бүгін кешке таба мына бадырақта бүтін зеркала ватып шығарғанар 4 штук. Анан соң ишектегі тіге тұтқаларын мұрып алғанар. Паркта 25 камера урнашкан, 5 сакчы һәм 3 полиция хезмәткәре көн дәвамында кизү торалар. Уен мәйданчыгында кайбер атынгычлар һәм тренажерларны төнгелеккә юзакка биклиләр, яки бөтенләй алып куялар. Әмма зыян салырга теләүчеләрне бу туктата алмый. Ботылган әйберләр бик күп инде. Һәр көнне ул әйберләрне җыеп алабыз да, и бер кеш көннән аларны ремонтларга тырышабыз инде шунда. Быйыл мәктәп бульварында утыртылган туя агачлары урамның шын бизәгенә үрелде. Әмма вандаллар кулымында да җиткән. Хәзер әлеге газонда ятим куак һәм 5 чокыр калган. Нигә шулай эшләләрдер белмим. Хулиганнардыр. Хатын-кыз эш түгелдер инде ул. Ир бала эшләр инде. Яшьләр может шаярып, бер-берсенә үзенең иләрен күрсәтеп, батырлыкларын менә мин булдырам, менә болай булдырам дип. Шулай булырга может. Балачага сен сындырып китсәләр. Хезмәт түбе хәзинә диелә татар халык әйтемендә. Әмма кайбер Түбән Камалыларның әлеге хәзинәнең кадерен белергә теләмәве бигрәк тә кызганыч. Лилия Зардинова, Рафаэль Ракыпов, НТР яңалыклары. Түбән Камы коммуналь хезмәткәрләре яу сезонына әзерлеккә паспорт алса да, ремонт эшләре әле дәвам итә. Бу хакта бүген эшлекле дүшәмбедә хәбәр иттеләр. Әйтергә кирәк, быел да инженер челтәрен алыштырылып, җылылык трассалары ремонтлана. Түбән Камы фатирларында батареялар урамда 8 градус җылы булганда эшли башлаячак. Синоптиклар фаразлавынча, якын арада мондый һава торышы көтелми. Минзәле районындагы Бикбулова авылы янында Ford Focus автомобиле йөртүчесе идарәне югалтып, күветка очкан һәм электр баганасына бәрелгән. Юл транспорт хәлакәте нәтиҗәсендә рульдәге хатын һәм балалары җиңелчә җәрәхәтләр алган. Авыл халкы исә берничә сәгать утсыз утырырга мәҗбүр булган. Грим дәресләре, сәхнә хәрәкәте, режиссура. Театр түгәрәген ачучылар Түбән Кама яшьләре өчен шундый мөмкинлек тудыра. Аны бөтен дөнья татар конгресының Түбән Кама бүлеге белән балалар иҗат сарае һәм педагогик үлеяте берлектә оештыра. Теләге булганнарга кая мөрәҗәгать итәргә һәм дәресләр кайда үтәчәк алдагы материалда. Зәки әбием, сүз остазы, әйтем тапмаклардан ұсын кетіп тау қала. Әнием шырлай, әтием баян сұза. Құдай миңа шундай бәхет берген, бұнлардан күшіп сәхнәләргә башыл иткен. Әти әниләре мәдәният өлкәсендә эшләгәндер, Ләйсән дә кечкенәдән сәнгатькә тартылып үсә. Студент кыз бигрәк тә нәфис сүз өлкәсен якын итә. Ирешкән уңышлары да бар.
Нәфис сүз остасы инде. Нәйсә сез Йолдызлы урыннарында беренче урын алдым һәм Сабан туй гүзәлләрендә катнаша идем. Ике тапкыр беренче урын алдым инде. Төрле конкурсларда катнаша идем. Әлеге залда утыручы күп кенә кызлар да мәктәптә укыганда театр түгәрәкләренә йөргәннәр, ләкин укы йортына кергәч аның турында онытып торырга туры килә. Мин аны инде сораштыргалавым да булды, мен әйтәм, бренди театр әйбер бармы безнең нидә клиентыбыздә? Әлегә юк диделәр, но булырга маташа дип әйткәннәр. Шуңа күрә без инде безнең группа кызлары татар кызлары белән бик нык көтеп йөрдек аны. Бездә аны театр булса, мин бик тә йөрердем. Тиздән Түбән Камада театр түгәрәге эшли башлаячак. Укучылар һәм яшьләр сәхнә хәрәкәте, грим салу серләрен үзләштереп, төрле чараларда катнаша алачаклар. Төрле актерлар белән очрашу, татар драм театрларына экскурсиягә бару, бәлки аерым алар бәйрәмнәрдә үз итләрен алып бару итеп күрсәтерләр. Шул программа буенча тегел актер образында генә эшләү түгел, үзләрен чараларда, кичәләрдә тота белү, ничектер үзләрен ача белү, төрле сәләт юнәлеш буенча. Безнең өчен бик сөенечле вакыйга бу. Бу әлбәттә татар конгрессы белән берлектә эшләнелә торган проект һәм әлбәттә инде безнең укытучыларыбыз да ул түгәрәкләрдә эшләргә дәресләр алып барырга аларның белемнәре дә бар һәм әзерлекләре дә бар. Әлеге проектны бөтен дөнья татар конгрессының Түбән Кама бүлеге белән балалар иҗат сарайы һәм педагогик көллияте берлектә оештыра. Театр сәнгатенә төшенергә теләгән яшьләрне 8 сентябрьда кичке 4-тә педагогик көллиятендә көтеп калалар, ә укучылар өчен очрашу аерым оештырыла. 9 сентябрьдә Илдус Садыков исемендәге балалар һәм яшьләр иҗаты сараенда башлана 15 сәгатьтә. Гөлия Нигматуллина, Максим Липин, НТР яңалыклары. Ә хәзер Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән танышырга вакыт җитте. Игътибарыгызга Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Татар кызы 2016 титулына һәм яңа машинага Башкортстаннан Эдельвейс Исханова ия булды. Исегезгә төшерәбез, 3 сентябрьдә Чиләбедә Татар кызы 2016 бәйгесенең финалы узды. Бу юлы конкурска Россиянең 17 төбәгеннән һәм 2 чит илдән кызлар килгән. Бәйгенең популярлыгы елдан ел арта. Быел трактор буз сарайының 7 меңлек тамашачылар залына билетлар санаулы көннәрдә сатылып беткән. Айдар Фәйзрахманов җитәкчелегендәге Татарстан Республикасы фольклор музыка дәүләт ансамбле яңа DVD-дискын тәкъдим итәчәк. Дискка тамашачыларга инде таныш булган җырла, ямшикә, типларда егет пешәнчәба һәм башка клиплар керә. Шулай ук аңа милли ахын инструменталь хореографик әсәренә клип керәчәк. Соңгы эпизодлары изге Болгарда языла. Куренная шма авылы мәчетенә 100 яш тулган. Әлеге зур булмаган тайгада урнашкан авылга инде бер гасырдан артык. Аңа Сталыпин заманында нигез салынган. Бәйрәмгә 200-дән артык кунак килгән. Күрше районнары имамнары яңартылган мәчетне ачып, төрле бүләкләр тапшырганнар. Авыл халкы исә татар милли ашлары белән чәй мәҗлесе оештырганнар. Бүгенге менә шулар. Мин Рөстәм Асадуллин сезне белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам. Исән, имин булыгыз. Татарстан синоптиклары фаразлауынча, иртәгә Түбән Камада аязучан болытлы көн көтелә. Яңгыр, көндез температура 18, төнлә 15 градуска кадәр җылы булачак. Атмосфера басымы төркем багынасының 745 мм тәшкил итә. Аның чагыштырмача дымлылыгы 77%. Җил көн батыштан секундына 7 метр тизлеккә кадәр. We'll be right back.